الحمد لله الحمد لله الواحد المتوحد بالوحدانية هو الله الفرد المتفرد بالفردانية هو الله العزيز المتعزز بالعزة هو الله القادر المقتدر بالقدرة هو الله الأول هو الله والآخر هو الله الظاهر هو الله الباطن هو الله قبل كل شيء هو الله وبعد كل شيء هو الله واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه اجمعين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم Һәм шуны искә ал. Муса алейхиссәламгә Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итеп әйтә. Шуны искә ал. Кайчан сезнең Раббыгыз белдерде, кешеләргә игълан итте, әгәр миңа, миңа шөкер итсәгез, мин сезгә арттырырмын. Шөкер итү ул Аллаһ Тәгаләгә тиешле булган вазифаларыбыздан. Чөнки дөньяда тууыннан алып кешенең үлгәнчә кадәр бөтен яшәеше Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте белән генә. Аллаһ Тәгалә әйтә, нинди генә яхшы эш булса, ул миннән ди. Ягъни безнең яхшы гамәлләребез дә, безгә биргән Аллаһ Тәгалә сыйфатлар да, безгә биргән ризык та, безгә биргән агзалар, безгә биргән гомер, Ул барысы да Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте. Һәм шул ук вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вала тусалунна яума изин анин наим." Сез әлбәттә кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләр өчен соралачаксыз. Әлбәттә, соралачаксыз дип куәтләп әйтә. Һәрбер нигъмәт, һәрбер мал, һәрбер сәламәтлек рәвеше, һәрбер мөмкинчелек бу барысы да Аллаһ Тәгаләдән. Һәм алар өчен шөкер итү ул кешенең дөньядагы вазифасы. Беренче чиратта кеше шушыларны Аллаһ Тәгаләдән икәненә икәнен аңларга тиеш. Кешегә нинди генә яхшылык бирелсә, ул кешенең үз көче белән булсын, яисә кешенең көче түкмәгән килеш булса да, бу барсы да Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһу халакакум ва ма тафалун. Безнең кылган гамәлләребез дә, намаз укуыбыз да, мәчеткә йөрүебез дә, ураза тотуыбыз да бу Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәте. Бу безнең заслуга түгел. Менә мин шундый яхшы, Аллаһ Тәгалә миңа шуңа бирде. Юк. Аллаһ Тәгалә үзе теләгәнгә бирә, үзе теләгәненә бирми. Бу безгә сынау. Аташкуруна ау такфурун. Сез шөкер итәсезме, яисә көфер нигъмәт кыласызмы? Нигъмәтне танымаучы буласызмы? Яисә син Аллаһ Тәгаләдән дип әйтәсең, яисә мин үзем дип әйтәсең. Мин үзем эшләдем, мин үзем шундый дип әйтәчәксең. Яисә Аллаһ Тәгалә бирде дип, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәсең. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва таҗалуна ризкакум аннакум туказзибун." Сез шулай итәсез. Сезнең ризыгыгыз. Сезне Аллаһ Тәгаләне ялганга чыгарга, чыгарырга, яисә Аллаһ Тәгалә индергәнне ялганга чыгарырга этәрә. Сез шушы нигъмәтне Аллаһ Тәгалә урынына куясыз. Әзрәк баегач, мәчет юлын онытасыз. Әзрәк баегач, садака бирүне онытасыз. Әзрәк баегач, изгелек кылуны икенче планга куясыз. Изгелек кылу урынына җомага килергә вакыт җитми башлый. Изгелек кылу урынына бүтән әйбер баса. Яисә балалар, яисә бизнес, яисә башка әйбер. Ризкакум, Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең ризыгыгыз. Ризык ул Аллаһ Тәгалә биргән әйбер. Без сезгә ризык бирәбез, ә сез шушы ризыкны үзегезгә максат итеп аласыз. Һәм шушы ризык сезне Аллаһ Тәгалә кушмаганны яисә Аллаһ Тәгалә тыйганны эшләргә этәрә. Һәм Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә кылу бу иң Аллаһ Тәгаләгә якын вакыт. Шуңа күрә шөкер сәҗдәсе бар. Аллаһ Тәгаләне мактап, син просто төшәсең дә башыңны җиргә куясың. Син Раббы, мин кол. Син шуны раслыйсың. Һәм бу шөкер итүнең иң зур дәрәҗәсе. Сүз белән әйтү җиңел. Хәтта садака бирү дә җиңелрәк. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә иманнан соң намазны икенче итеп куйды. Күп кеше тәкәбберлеге аркасында башын ияргә, башын җиргә куярга тәкәбберләнә. Аллаһ Тәгаләгә шөкер итүнең рәвешләреннән Аллаһ Тәгалә биргәнне Аллаһ Тәгалә кушканча куллану. Беренчедән без Аллаһ Тәгаләдән икәнен аны таныйбыз. Икенчедән без аны Аллаһ Тәгалә юлында, ягъни Аллаһ Тәгалә хәләл иткән рәвештә кулланабыз. Ул безгә бирелгән агзалар беренче чиратта. Чөнки без аларсыз яши алмыйбыз. Безгә күз бирелде, кул бирелде, аяк бирелде, колак бирелде. Аларсыз без яши алмыйбыз. Кемдер яши аларсыз да. Моны да күрә белү бер нигъмәтне, нигъмәткә шөкер итү. Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгалә миңа бирде, берәүгә бирмәде. Бу Аллаһ Тәгалә биргәне. Беребез дә күзне сатып алмады, кулны, аякны сатып алмады. Ләкин ул безнең инструмент. Һәм кемдәдер ул бар, кемдәдер юк. Бу Аллаһ Тәгалә рәхмәте. Һәм ничек син аны кулланасың, аның өчен соралачаксың. Һәрберебез нәрсә эшләдек, шушы куллар белән, аяклар белән, тел белән, күз белән, колак белән барыбыз да шуның турында соралачакбыз. Һәм Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәткә карата нинди караш булырга тиеш? Ул Аллаһ Тәгалә биргән бер риза булу. Аллаһ Тәгалә турында яхшы уйлау белән бергә тоташ килә ул. Кайчан кеше Аллаһ Тәгаләгә Кирәкле рәвештә ышана икән, ул Аллаһ Тәгаләнең Раббы, тәрбияче. Раббы, тәрбияче дигән сүз белән табырдаш. Аллаһ Тәгалә сине тудырды, үлгәнчә кадәр ул сине тәэмин итә. Карап тора, тәрбияләп тора. Кеше шуңа ышанды икән, тулы рәвештә ул аңа җитә. Аллаһ Тәгалә биргәнне кадерен күрер өчен. Пәйгамбәребез саллаллаху әйтә, "Унзуру иля ман асфала минкум ва ла танзуру ман фawqakum." Үзегездән аста булганнарга карагыз, өстә булганнарга карамагыз. Бу сезгә Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтнең кадерен әз дип санамаудан коткарыр сезне. Аллаһ Тәгалә биргәнне син җитә дип күрәчәксең. Синдә күз бар, кемдәдер юк. Кул бар, кемдәдер юк. Һәм башкасы. Өстә күргәннәргә Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи ва саллям ике әйбердә генә кызыгу, ягъни хөсетлек дип әйтелә инде хәдистә, ләкин ул кызыгу ике әйбердә генә була ала. Гыйлемдә һәм мал таратуда. Кемгәдер гыйлем бирде Аллаһ Тәгалә, ул шул гыйлемне куллана, укыта, Коръән укыта, Коръән укый. Икенчесе, дә Аллаһ Тәгалә мал бирде, ул аны көне-төне тарата. Шушы ике әйбергә генә кызыгырга ярый. Эх, миндә дә булса иде дип. Аннан соң шөкер иткәнне күп дип санамаска. Ягъни үзенең шөкер итүенне әз дип санарга. Безнең гыйбадәт, безнең намазларыбыз Аллаһ Тәгаләгә кирәк түгел. Аллаһ Тәгалә аларга мохтаҗ түгел. Без үзебез аларга мохтаҗ. Без намаз укымасак, садака бирмәсәк, ураза тотмасак, хаҗ кылмасак, Коръән укымасак, харамнар эшләсәк, без хайванча яшибез. Ә шул хайванча яшәүдән безне коткара гыйбадәт, динне тоту. Һәм бу динне тоту безгә кирәк, Аллаһ Тәгаләгә кирәк түгел. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи әйтә, Адәм баласы туганнан алып үлгәнчә кадәр сәҗдәдә торса да, бер күз нигъмәтен дә каплый алмый. Димәк, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте чиксез күп безгә. Без аның берничек тә түләп бетерә алмыйбыз. Миллион гомер бирсә дә Аллаһ Тәгалә, миллион, миллион яшь. Һәм түбәнчелекле булу, ягъни тәкәббер булмау. Аллаһ Тәгалә сиңа байлык бирде икән, ул сиңа сынау, ул сине ярату күрсәткече түгел. Яисә Аллаһ Тәгалә сиңа гыйлем биргән икән, ул сиңа сынау, ярату күрсәткече түгел. Һәм башкасы. Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләр ул безгә сынау. Аллаһ Тәгалә мине нигъмәтли, значит ярата, значит мин яхшы дигән сүз түгел. Нәтиҗәсе Аллаһ Тәгалә генә белә. Ул безгә сынау. Авырлык та сынау, яхшылык та сынау. Һәм авырлыкка чыдамлык күпкә җиңелрәк. Чөнки без аны сизеп торабыз. Ә нигъмәт белән кеше онытыла. Шулай ук Аллаһ Тәгаләгә шөкер итүнең бер күрсәткече ул Аллаһ Тәгалә биргәнне үзеңдә күрсәтү. Ва амма би ни'мати раббика фахаддис. Сиңа булган Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте турында кешеләргә сөйлә, ди Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Кешеләргә белгерт. Аллаһ Тәгалә миңа бирде дип сөйлә. Мин үзем дип сөйләмә, Аллаһ Тәгалә бирде дип сөйлә. Һәм Аллаһ Тәгалә биргәне күренсен. Һәм моңа мисал безгә Әбу Ханифа рахимахулла. Ул бай иде, ул сәүдәгәр иде. Аның яхшы киемнәре бар иде һәм ул яхшы киемдә, затлы, кыйммәтле киемдә йөри иде. Ләкин тәкъвалыгы нәрсәдә күзәтелә? Ул иң яхшы киемен төнлә тәхәҗҗүд намазында кигән. Көндез түгел, базарда түгел, кунакка барганда түгел, ә тәхәҗҗүд намазында иң яхшы киемнәрен кигән. Чөнки ул Аллаһ Тәгаләдән икәненә шөкер иткән. Аллаһ Тәгалә безгә шөкер итүчеләрдән булуларыбызны насыйп әйләсә иде. Һәм көферлек кылучылардан, көфер нигъмәт кылучылардан булуларыбыздан сакласа иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Кур'анил азим. ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء.